Менә барыбызга да яңгыраган Габдулла Тукаебызның Әллүки җыры ишетелә. Ә без аның еще туган телен искә алып, башка бөтен илләрдә туган тел үткәрәләр, бөтен илләрдә түгел, илдә бар өлкәләрдә туган тел кичәләре үткәрелә. Ни өчен дисәң, быел ел туган теле дип алынган. Дөрес аңлыйк, туган теле ул татар теле генә дигән сүз түгел, һәркемнең үз теле. И күп кенә өлкәләрдән, особенно бик активно Оренбурглар, Чиләбеләр, ниләр теге кайсы як соң әле бик Самаралар бик тә зур эшләр алып барыла икән анда. Алар уже үткәргәннәр, куйганнар инстаграмнарга, бөтен сайтларга куйганнар, бик шәп үткәрелгән. Кайберәүләр кичә кебек итеп түгел, ә конференцияләр үткәргәннәр. Безнең дә, ничек дип әйтәем, бездә тиешле бу нейне тел турында әйтми калма, калмабыз. Тел бит инде безнең гомерлек юлдашыбыз. Гомерлек юлдашыбыз беренче туган көннән башлап, соңгы көннәребезгә кадәр безгә ияреп килә торган якын дустыбыз, зур кыйммәтле хәзинәбез. Әллә ул бар, теле барның иле бар. Шуңа күрә без илле халык, телле халык. Тел гомернең юлдашы. Бала тугачтын да иң беренче булып назлы әнкәсе тавышын ишетә. Ән татар телен ишетә менә татарлар арасында дип сөйлибез бит инде. Менә шунсы әлеге бала-чагаларда Шул именно әнкәсе телен ишетсен иде ул, белсеннәр иде яшьләр. Шуңа күрә шуңардан башлыйбыз инде. Ну, яшьләрне чакырып булмады. Һәрвакыт чакыра торган идек без аларны. Барып чыкмады бүген бу юлы, сорашып карадык. Менә тагын кешенең бөтен тормышы тел белән бәйле дип әйтеп уздык бит инде туган көненнән соңгы көненә кадәр бара торган юлдашы. Бишектә ятканда ук ниндидер авазлар үзенчә чыгара. Беренче авазлары баланың шул угу, уә, уәдер инде беренче звукларны шулай итеп әйтә бала. Аннан инде бала күңеле үсә, күңел белән ул яктыга, матурлыкка тартыла. Э, әнкәсенең бишек җырларын ишетеп, әбекәсенең әкиятләрен тыңлап, бала телен баета. Баланың теле ачыла дибез. Ачыла, аны тартып чыгара зурлар гаиләдәге. Шулай иттереп, әкренләп теле ачыла, аннан ул үзенең дөньяга килгәнлеген, үзенә нәрсәдер кирәклеген таләп итеп, уже мәммә дип тә кычкырып җибәрә, әттә әннәләр дә китә, әкренләп теле байый баланың. Шулай иттереп, Дөньяда күп нәрсә бел күргәннән аның йокысы да кача кайбердә. Ул вакытта нишләмәк кирәк? Каян килеп чыккан бишек җырлары? Тынычлатып, баланы йоклатып җибәрергә кирәк.